Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Музыкаль премия тапшыру тантанасында біз сізні нендей образда көреміз, нендей жырыңызны тыңлаяшақпыз. Һәм нендей аңғарған сіз бізге араласуыңызбен. Жырым яңа жыр. Аскар Усмановның Анна Попова шигырына язылған жыры. Аны шигыр язу буенча Аннаны беләләр инде, бик күп җырчылар җырлыйлар аның сүзләренә. Сольный концертка килгән иде карарга. Менә шунда концертны караганнан соң Анна яныма килде дә инде, Гөлдания апа, Аскар белән без бер җыр язган идек 1 ел элек. Мин аны инде 1 ел үземдә тотам. Нинди җырчыга бирергә таба алмыйм андый җырчыны дип инде. Аскар, әйдә бу җырчыга бирик, әйдә теге җырчыга бирик дип карый. Юк, алар җыры түгел дип, менә шулай сакладым ди һәм концертны карагач яныма килеп, бу сезнең җыр булырга тиеш дип, менә шушы җырны күрсәттеләр алар миңа. Җырлап карагач, ничектер тавышыма ятып китте бу җыр. Шуннан инде без моны ясадык. Без дип инде мин аны яздырып, нашлай итеп аннан инде клип төшердек. Клип төшергәч, тамашачыларга да тагы да якынайып китте җыр. Нашлай итеп хит-парадта катнашканым юк иде дип әйтәсем килә. Тукта биреп карыйм әле дип, менә шушы җырны биргән идем. Ничектер менә уңышлыгына китте, тамашачылар күп тавыш бирде. Мин бик шатмын, чөнки иҗат кешесенә тамашачы булу, алга таба эшләргә өмет тудыра. Менә минем дә шулай өметләрем туып инде. Шушы җыр яңадан менә күп вакыт мин телевидениедә күренмәдем. Чөнки бик каты бозылды 10 елдан артык. Шуңа күрә мин сольный концертлар бирдек, без Россия буйлап җирдек, якын чит илләргә дә бардык. Ләкин телевидениедән күренмәгәч, тамашачы югалта, яшьләр инде бөтенләй белми башлады. Менә шулай итеп, менә 10-нчы елда беренче концертымны төшердем мин үземнең җырларны җыеп инде. Ул концерт тагын тамашачыларга бик ошады. Инде менә бу җыр белән тагын ныклап кирип киттем. Бәлки тагын алга таба эшләргә бер трамплин булыр дип уйлыйм. Менә шушы Болгар радиосының милли музыкаль премиясенә эләгүе тагы да тамашачылар белән күбрәк очрашып, иҗат итәргә ничектер тагын дәрт бирер дип уйлыйм. Сез бит инде татар эстрадасында бик тәҗрибәле, күптәнге дип әйтик инде. Менә бүгенге шоу-бизнесның сез хәзер тенденцияларын тоеп эшлисезме? Аның ниндидер менә сез башлангыч чордагы эстрада белән бүгенге эстраданың аерыламы? Нинди үзенчәлекләр аласыз? Әлбәттә аерыла инде. Хәзер бит ниндидер бер кайнаш, ашыгу, кабаланып, шундый каядыр ашкыну дип әйтәсем килә. Элек без тынычрак иҗат итеп, менә шул иҗат коллективлары бергә очрашып, менә Сандугач фестивальләрендә, Кышкы моңнар фестивальләрендә җыелып, һәрберебез үзебезнең иҗат белән, ул теге бер җыр белән генә түгел, берничә җыр белән нашай чыгып, ниндидер бер дус, конкуренция кебек нәрсә булса да, дуслык белән шулай эшлидек, аралашып. Хәзер ничектер ашыгышка китте, акчага күбрәк кайтып калды бит инде. Шуңа күрә иҗат итәргә ул күп җырчыларга кымачаулыйдыр дип уйлыйм. Ләкин мин үзем тынычрак эшләргә тырышам. Теге җыр артына җырны алыштырып, бәлки бу җыр халыкка ошар, бәлки бу ошар дип, теге җыл сайын бөтенләй программаны алыштырырга яратмыйм. Мин сайлап кына яхшы җырларны сайлап, үземнең концерт программамны сыйфатлы итеп, кызыклы итеп эшләргә тырышам. Җырлап кына түгел, мин үземнең җырларымны катлауландырып, төрле трюклар белән, төрле теге куелыш белән эшләргә тырышам. Менә мин Рөстәмнең бер җырын инде Гали Әхмәт Шаһи шигыренә язылган "Кайда син" дигән җырын мин һава кольцосы белән төрле хәрәкәтләр белән эшләп шулай куеп
şulay işledim. Andan soň Hulahoklar, obruşlar bilen bir jyryny işledim. Bir jyrym indi transformasiya kostyumov diýip ataly. Sahneden çykmyşy külmeklerini alıştırıp, naşlay ettirip, men şunday kızykly ettirip, köňelli ettirip, hem sifatly edip işlerge tyrşam. Şoňa görä bik artyk men tege reklamada şaulap ýüri turgan jyrşy tugul. Ekren gene men şulay işlep, konsertni halyk gelip garagaş, bik ışatalar, bik şaqqatalar andy wagtlarda bolar. Şoňa görä men hem şulay ijat etip işlerge ýaratam. Tege nersedir ortadan goýup tugul. Jyr tabu, jyr izlew problemasy barmy? Eýbet jyrlar köpmi ol? Jyr tabu problemasy menim bolmady. Häzirki günde de ýok. Çünki elikdägen men nindi jyr bar şoňa gaplanmaýym, soýlap gynalam, özümniň tawuşyma tory kile turgan syfatly jyrlar bolsun diýip tyrşam. Ol maňly menim halyk jyrlarynda jyrlaýym men ekren, olaryň kyzularyny jyrlaýym. Anasyň gatlawlyrak estrada jyrlarynda başgara mene Rüstemniň andy jyrlary köpinde. Anasyň mene şulay menje bik ekren jyrlarga yaratam. Ya bik kyzyl bolsam, ortaşa jyrlaryny meňe ol bik baryp da bitmi, bik yaratyp da bitirmen diýip aýtym miken. Hem türli jyrlar jyrlarga tyrşam. Takmak bolsa da ol matur bolarga diýir. Ol takmak da bolsun, maňly jyr da bolsun. Şoňa türli edip işlerge tyrşam. Rüstemniň jyrlary bik köp kaldy betinde. O işini menen jyr artyk ýazyp kaldyrdy. Mene anyň kitabyny ezerlep bitirip gelem indi bir 100ge ýakyn jyry bilen. Şoňa görä işlerim köp, özüm işinde, anyň işinde işlisim bar, any da ýaşatyrga tiýiş. Mene şulay etdirip, kızım Liliye de buluşa elbette bu işte. Jyrlaryny jyrlaýy köpkän artistlarga mene şol özü gitgeç 10-njy ýylda noýabr aýynda anyň eski aly konsertlaryny ötkärir aldyndan köpkän jyrçylarga taratdym anyň jyrlaryny. Hani Ferhi jyrlady, Ilsa, Güzel Urazowa, Zuhra Pasahabiyewa, özübizniň şagly artistlary Gabidullah Rahmatullin, Rinat Ahmetow tagyn, Rinat Hamadiýewler bik köp jyrçylar jyrlap, şolay eski aly konsertlary elbetde şallyda ötkerdik. Şoňa görä bu kitapny da indi Allah berse çygaryp bitirelsem, bik awry eken ol kitap jiwy. Bik köp Jyrlardan turam, jyr tekstlardan turam, ele isteliklerden jyr tekstlaryndan, nota bilen, jyr tekstlary bilen hem köpmeler istelikler de bolaşak indi. Şaýtdyryp şol kitapny çygarsak Allah berse, belki tagyn jyrçylar bilen birge kitapnyň prezentasiýasyny ötkäre degen hyýallar bilen. Bu kaçan çygarga mümkin? Mene bir neçe kişi mene şol istelikler ýazasy kaldy, Allah berse. Ýazga çygarga tyrşyrmyn degeni mene 7 ýyl bolup kile, lekin endi magaýyn küzge kalyr. Sizin tüp tamaşaçyňyz kim bol? Siz tamaşaçyňyzy duýarsızmy? Tüp tamaşaçy yaşlar diýip aýtyp bolmaý, yaşlar da kile, orta yaşlarda, olalar da kile, şoňa görä türli tamaşaçy diýip sanaýym men özümniň tamaşaçyny. Şoňa konsertny da her birsine nädedir bir ölüş bolsun diýip, ol tege şoşu häzirgi zamanda bolarga tiýiş, halyk jyrlary da bütün türlü estrada jyrlar da bolarga tiýiş diýip, şoňa barlyk tamaşaçyga da bolsun diýip tyrşam. Estrada tejribeli kişi olarak bugün ýeşlegeni kеңеш bere alasız? Mene Reşat da silep gitdi. Gel şoşunday jiňil jyrlargarak gola başlady şolary. Şoňa görä mene halyk nisary şonu halykny bit jyarga kerek, şulay bit tamaşaçysyz şolay jyrçy bolup bolmaý. Gel tege awır jyrlar jyrlap gyna. Mene konsertlarda türli jyr bolarga tiýiş diýip bilim. Halyk jyry da, gatlawly estrada jyry da, maňly jyrlar, takmagy da bolsun, estrada jyry da bolsun. Şoňa görä men solny konsertlar goýarga köpürek ýaratam. Çünki bu salanka konsertlarda birmi, ikimi jyr çygyp jyrlaýsyň. Onda hatda solny konsertlaryny oňuşly goýgan kişi nirek görünürge da mümkin tege. Tüssüzerek diýip aýtymmy. Goý bir kişi şol bir jyr bilen bütün şeýle jyrlaý, şonday feerwerk da bolarga mümkin. Şoňa görä solny konsertlarda men özümni köpürek türli ýakdan görsetem diýip sanaýym.
яшьләргә иҗат итәргә мин әле һаман үземнең истә эшләүдән туктамадым. Киләчәктә әле сюрпризларым булыр дип уйлыйм. Яңалыкларым булыр тамашачыларга да, җырчылар өчен дә. Шуңа күрә туктамыйча эшләп, менә Ришат әйтте, вокал өстендә дә, сөйләм өстендә дә эшләдем. Инде җырлыйга әле тапшыруында алып бара башлагач, ул миңа шулай ук бер этәргеч булды. Үземнең сөйләм теле өстендә мин эшли башладым ныклап. Шуңа күрә эшләргә һәм үчләр итеп елларга, җырларга дип яшим әле. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.